Мамадыш районының мәдәният йортында да яңа елга әзерлек тулы куәткә дәвам итә. Биредә район тарихында беренче тапкыр Зәңгәр яктысында исемле телевизион кичәне төшерү процессы бара. Йылдызлы тамаша ничек оештырыла? Алдагы язмада. Олар өчен декабрьнең һәр көне яңа ел алды кичә. Атналарга сузылган репетицияларны һәм тапшыруны төшерү процессын тизрәк тәмамлыйсы килү теләгенә һич тә аптырыйсы түгел. Әмма барысы да катгый сценарий буенча. Зәңгәр яктысында тамашасын халык югары бәйләсен өчен ул өлешләп төшерелә. Кичә кунаклары үзләрен башкала телеканаллары тапшыруларында кебек хис итәләр. Бик күңелле. Инде икенче тапкыр килүбез. Беренче тапкыр biz кулча утырдык. Хәзер инде безгә сүз бирәчәкләр үзебезнең спорт турында, җиңүләр турында сөйләргә җыенабыз бу мероприятиедә. Телевизордан караганда бу телепередачаларны инде белмидең ничек съемкалар алып барыла. Хәзер инде без үзебез шулай итеп катнашкач уже беләбез ничек икәнен. Авыр дагын с одной стороны, но күңелле. Илүзә белән Инзилә волейболчы кызлар. Быел алар Татарстан беренчелеген утты. Шуңа да спортчылар яңа ел кичәсенә кунак итеп чакырылган. Кыш бабайдан бүләкләр дә алалар. Гомумән биредә үз өлкәләрендә уңышка ирешкән шәхесләр районның барлык тармакларыннан да килгән. Мамадышның төп чыршы бәйрәмен алдагы елларда шәһәрнең без сараенда йөзләгән кеше катнашында уздыру традициясе барлыкка килгән иде. Әкияти композиция, утлы шоу, йылдызлар концерты, алдынгыларны хөрмәтләү. Ләкин буларның барысына да коронавирус пандемиясы киртә куйды. Шул сәбәпле телевизион форматка күчәргә булдылар. Мондый төр тамашаларның башлангычы 1962 елга барып тоташа. Ул чагында Советлар Союзының үзәк телевидениесында тәүге тапкыр эфирга чыккан Зәңгәр яктысында бүген дә популяр. Әмма аны район масштабында әзерләү катнашучылар өчен генә түгел, режиссерның үзенә дә яңалык. Безнең өчен әле бу яңа хезмәт. Чөнки мин режиссер театрныкка, минем масса күләм кичәләр үткәргәне бар, ләкин бу минем өчен гомумән яңалык. Һәм инде эшләгәндә дә бик күп авырлыклар кичерергә туры килә, съемкалар бик озак барды, ләкин тырышабыз халыкның күңелен күрергә, бик кызыклы проект килеп чыгар дип уйлыйм. 2021 елга чыккач та 5 гыйнварга кадәр төп чыршы янында бәйрәм чаралары көтелә. Яңа ел көнендә 31 декабрь көнне шулай ук без барлык үзебезнең шәһәребезнең кунакларын, районыбыз кунакларын кичке сәгать 8гә шушы үзебезнең үзәк мәйданга яңа ел чыршысына, яңа ел бәйрәмен каршыларга көтеп калабыз. Айзилә Батырханова, Илнур Юнысов, Алмаз Камалиев, Рәмзилә Бахаутдинова, Татарстан яңалыклары, Мамадыш районы.